Эфирден алқылар вақты студияда Олсын Риева исемсіз. Бүгінгі шарылышының төп темалары. Әлмет су құйыну сезонына әзірмі? Білгішлер сулықларда ғоди һәм шулық вақытта мөһим қағидаларына искә төшерә. Фонтанчики надо сделать, запустить их. Ғойлә қиммәтләре сағында. Әлмәттә, мин бәхетле ғойләм белән бәйгесенең йомғаклау этабы узды. Biz İran'dan ikimizde televizyon ülkesinde işlegeç, bizim icadi номерыбызда шушы телевидениеден бәйле булды. Традицион этник мәдәниятне үстерүчеләр. Аклашын коллектива хисап тотты. Гордимся мы им, потому что они могут, у них получается это. Бірінші июньдә Әлмәттә су құйыну сезоны башлана. Әлегә исә елгаларда һәм күлләрдә йөзү куркыныч булып кала. Сезон ачылганчы суга керергә батырчылык итүчеләр моны бар тик үз җаваплыгы астында эшли. Пляжларның әзерлеге турында белгечләр безнең төшерү төркеменә сөйләде. Су құйыну сезоны әле рәсми рәвештә ачылмаган, әмма пляжларда инде беренче ял итүчеләр күренә. Әлегә Әлмәт районында су құйыну өчен яраклы дип табылган бер генә зона билгеләнгән. Бу шәһәр күленең комлы территориясе. Нәкъ менә биредә 1 июньнән шәһәр халкы уңайлы һәм куркынычсыз ял итә алачак. Идет подготовительная работа. Создаются определенные... Бүген актив әзерлек эшләре бара. Су құйынучылар өчен махсус шартлар тудырыла. Уңайлылык өчен бәдрәф су эчә торган фонтаннар булырга тиеш. Туалет, купальный сезон без питьевых, фонтанчики надо сделать, запустить их. Белгечләр шәһәр халкын беренче чиратта балаларны игътибарсыз калдырмаска сорый. Закон буенча алар акваториядә олылардан башка булырга тиеш түгел. Бу фаҗигагә китерергә мөмкин. Өлкәннәргә мондый ял вакытында балаларны озата баруына түгел, нәкъ менә күзәтү мөһим. Әтиәннәр янәшә булганда да беразга игътибарлары читкә юнәлеп, бала баткан очраклары булган бар дип сөйли белгечләр. Җылы һава торышына карамастан коткаручылар халыкка сезонның рәсми стартына кадәр йөзүдән тыелырга киңәш итә. Белгечләр шәһәрнең төп пляж зонасын тәртипкә китерә. Бүген биредә территорияны җыештыру буенча эшләр алып барыла. Шулай ук чишенү бүлмәсе, эшергә яраклы суның тартмасын ремонтлау буенча эшләр алып барыла. Кече архитектура формалары да яңартыла. Параллель рәвештә құйыну тыелган урыннарда табличкаларын да яңарталар. Белгечләр әйтүенчә, бүгенге Әлмәтнең су құйыну зоналарын төзекләндерү һәм карап тору эшләре 75%-ка башкарылган. На сегодняшний день проводятся такие работы, как покос. Бүген үлән чабу, ком чистарту кебек эшләр башкарыла. 1 июньгә кадәр шәһәр сусаклагычына өстәмә ком китереләчәк. Гигиена бүлмәләрендә ремонт эшләре алып барыла. Шулай ук санэпидемстанция хезмәткәрләре су һәм туфрактан анализ алдылар. Аларның нәтиҗәләрен көтәбез. Набор воды и почвы, анализа которых мы ожидаем. Куркынычсызлыкны тәэмин итү өчен шәһәр пляжында коткаручылар иртәнге 9-дан кичке 8-гә кадәр эшләячәк. Әлмәттә әлегә штат тулы түгел. Иҗтимагый киңлекләр дирекциясе сезонны эшкә җыю үткәрә. Бу кешеләр бәлик булырга һәм коткаручы китабы документына ия булырга тиеш. Исегезгә төшерәбез, су құйыну сезоны 31 августка кадәр дәвам итәчәк. Әлмәттә инде күркәм традициягә кергән мин бәхетле гаиләм белән муниципаль бәйгесенең йомгаклау этабы узды. Аның төп максаты гаилә кыйммәтләре тәрбиясе. Чарада безнең хезмәттәшебез Алсу Әхмәтҗанова да гаиләсе белән катнашты. Катнашчы журналист күзлегеннән репортаж алдагы минутларда. 47-нче балалар бакчасы залында иртән-иртүк әзерлек эшләре бара. Гаиләләр җыела, чыгышларын кабатлый, күргәзмә әзерли. Бу шау-шу артында иң мөһиме бердәмлек. Әлеге конкурс 3 этапны үз эченә ала. Беренчесе визитка. Ул үз гаиләң белән кунакларны таныштыру. Икенче этап конкурсантларның эш көннәрен, ни белән мавыгыларын карарга мөмкинлек бирде. Монда гаиләләр төрле яктан, спорт казанышларыннан профессиональ уңышларга кадәр ачылдылар. Тамашачылар бу урында гаиләләрнең уникальлеге белән таныша алды. Кемдер пешерелгән ризыклар белән таң калдырды, кемдер зур укытышлар династиясе вәкиле буларак шаккатырды, кемдер җырлау осталыгы белән. Бәйгедә беренчеләрдән булып Хафизовлар гаиләсе чыгыш ясады. Шулай безнең улым Алайбас Хафизов Рахим, ул татар гимназиясендә 2нче сыйныфта белем ала. Уртанчы улыбыз Хаким, ул безнең 8нче садикта тәрбияләнә. Кече улыбыз Йосыф, анары 6 ай.
Bu konkurslar керек деп шүктебіз енді, чөнки bu birinchidan енді татар тілін ұмытмасқа, ғаилә ценностьларын саклап калырга, гаиләнең теге тулылыклыгын саклап инде үзенең теге гаиләне, балаларны татарча тәрбияләп, милли тәрбия белән ярдәм итәйин тәрбияләргә. Бу бәйрәмгә без инде бер атна чамасы әзерләнәбез, уйлыйбыз, нәрсәләр сөйләргә. Балалар да инде катнашалар. Гомуми эш күргәзмәсе аеруча кызыксыну уятты. Бу өченче соңгы этап булды. Анда гаиләләр уртак эш, иҗат җимешләрен тәкъдим итте. Коллектив рәвештә ясалган уникаль бүләкләр, шәҗәрә, үз китаплары уртак хезмәтнең гаилә бәйләнешләрен ныгыту өчен иң яхшы корал булуын ачык раслады. Мин бәхетле гаиләм белән дип исемләнгән әлеге конкурста безнең гаиләдә катнашырга булды. Без Иренгә икебез дә телевидение өлкәсендә эшләгәч, безнең иҗади номерыбызда шушы телевидение белән бәйле булды. Әлеге конкурсның төп максаты татар гаиләләрен үстерү, аларны күрсәтү, аларга мәхәббәт уяту һәм балаларга үзебезнең үрнәк күрсәтү. Яңалыклар вакыты программасын яздыру процессын, гомумән телевидениедә эшләүнең нечкәлекләрен күрсәтү бары бу өлкәдә кайнаган кеше генә булдыра ала. Гаиләбез бәйгегә үз яңалыкларын оештырды. Анда әти кеше режиссер һәм видеограф, әни татар телендә яңалыклар алып баручы, ә балалар һәм әби бабайлар сюжет геройлары буларак чыгыш ясады. Ямалиевлар конкурста катнашкан тагын бер гаилә. Бу алар өчен барлык эшләрне кичектерергә һәм бергә булырга тагын бер сәбәп булган. Чарага алар улларын 4 яшьлек Әмирне дә алып килгәннәр иде. Мондай очный конкурслар бик файдалы, чөнки хәзер интернет челтәрләрендә бик күп заочный конкурслар, үзебезне сәхнәдә кеше алдында күрсәтергә телибез. Үзебезнең гаиләбезне күрсәтергә телибез, шулай итеп. Шундай конкурсларда һәр вакыт булып торсын. Жюри әгъзалары барлык гаиләләрнең югары әзерлек дәрәҗәсен билгеләп үтте һәм 20 еллык бәйге тарихында беренче тапкыр барлык 3 гаиләгә дә беренче урын бирелде. Катнашучылар үзләре белән дипломнар гына түгел, гаилә тарихында яңа сәхифә булачак җылы истәлекләрен дә алып киттеләр. Алсу Ахмаджанова, Алия Муратова, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Төбәгебездә борынгы халык көйләрен тергезү һәм саклап калу максатыннан балалар музыка мәктәпләре базасында этник ансамбльләр оештырдылар. Бу изге эшкә Татнефть компаниясе алынды. 3нче балалар музыка мәктәбендә оешкан Аклашын коллективы репертуары нигезенә дастаннарны, безнең территориядә яшәүче халыкларның героик эпосларын алганнар. Аларны тамашачылар Әлмәт иҗтимагый үзәгендә узган хисап концертында тыңлый алды. Аклашын этно-музыкаль коллективы 3нче музыка балалар мәктәбендә 2024 елда оеша. Беренче елны алар әле борынгы көйләрне өйрәнү өлкәсендә генә эшләсәләр дә, икенче елны инде зур-зур бәйгеләргә катнашырга өлгерәләр һәм шушы вакытта үзләренең тамашачыларын булдыралар. Бүген алар үзләренең төп тамашачылары, укытучылары һәм әти-әниләре каршында чыгыш ясый. Рахмәтҗанов музыка мәктәбендә инде 5 ел укый, соңгы 2 елында Аклашын ансамблендә уйный. Әнисе Наилә ханым сүзләренчә, бу шөгыле егетнең дөньяга карашын тагын да киңәйткән, моңарчы күрмәгән талантларын ачкан. Без аларны мәктәптә дә карадык, музыкаль мәктәбендә дә. Без татарча әйтәм, гордимся мы им, потому что они могут, у них получается это. Ансамбль составында 19 кеше күпчелеге егетләр. Алар кыл кубызда, барабан кубызда уйный, үзләре үк җырлый. Кызлар тынлы музыка уен коралларында һәм ятаганда уйный. Академик музыка буенча укытучы өстәмә белем бирү учреждениесендә мондай ансамбльнең булуы үзе бер яңалык һәм ул яңалыкка педагоглар теләп алына. Нәтиҗәләре дә озак көттерми. Но мы прошли обучение именно по... Без нәкъ менә шушы милли уен кораллары буенча әлеге уен коралларының репертуарын өйрәнү буенча белем алдык. Бездә Казан консерваториясе укытучыларының җыентыклары бар һәм без нәкъ менә аларга таянабыз. Анда төрле эпослар, бастаннар, халык җырлары кушымталары бар. Безнең уку елының төп казанышы булып Татнефть компаниясының Ислам дөньясы халыкара икътисади форумы делегацияләрен каршы алуга чакыруы булды. Барысы да бик яхшы үтте. Безне делегацияләр тыңлады, рәис каршы алды. Без аның алдында үзебезнең әсәрләребезне уйнадык, алкышлар һәм мактаулар алдык. Раис, мы с ним сыграли перед ним произведения свои, получили аплодисменты и похвалу.
Хисап концерты барышында уку йортында билим бирүче укытучылар да чыгыш ясады. Аклашым белән бергә төбәгебездә инде 5 балалар этномузыка коллективы эшли. Алар Кадим Әлмәт ансамбле тарафыннан җыелган һәм реконструкцияләнгән борынгы уен коралларының яңгырашын, мөнәҗәтләрнең уникаль башкаруын өйрәнеп, тамашачыга тапшырырга ашкынып тора. Борынгы уен коралларында уйнап онытылган мотивларны тергезә. Рәдифә Нугманова, Алик Павлов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Рус Акташ авылында исә Старая гвардия вокал-инструменталь ансамбле үзенең 45 елын бәйрәм итәргә әзерләнә. Заманында армиядан кайткан егетләр оештырган бу төркем инде бабай булсалар да, һаман да авылларның горурлыгы булып яши бирә. Перерыв. Менә инде 45 ел үтсә дә Рус Акташында оешып эшләүче Старая гвардия вокаль-инструменталь ансамбле әле дә булса яшьлекләрендә кала бирә. Бу төркемгә 45 ел элек армия хезмәтен үтәп туган авылыннан кайткан Евгений Николаевич Ермешов нигез сала. Кышын эш юк, клубта ниндидер уен кораллары бар иде. Уйнамаслык түгел, шуларны көйли башладым. Башка егетләр килделәр дә җырлап карыйсы булдык. Шуннан китте инде, дип сөйли бүген дә сафта булган Евгений Николаевич. Дембельнул с армии. Пришел в старый клуб. Зима, делать нечего. Чем-то надо себя занять. Решил все это старье собрать, инструменты, запаять, шнуры, там это все. Одно попробую, другое. Вот собрал, потом нашел себе этих ребят. Раньше искать практически не надо было, они сами подходили. Это сейчас не найдешь никого, кто гитар, там, кто что, это очень... Сейчас все в телефонах. Ну вот нашел себе этих таких же, как я. То ли умных, то ли дурачков, не знаю. Собрали все, вот мы за полгода где-то набили руку маленько так. И для Акташа все это прекрасно. Танцплощадке играли. Загнал я судьбу свою, но в каком бы ни пел краю. Араларында музыкаль белеме булучылар икәү генә: сәнгать җитәкчесе Сергей Фокин һәм синтезаторда уйнаучы Елена Кузьмина. Калганнары өчен бу ансамбль балачак хыялы, яшьлек дәрте һәм тормышны яратуның бер алымы. Тормышта алар нефть чыгара, автомашина йөртә, төзелештә эшли, һәрберенең үз гаиләсе бар, әлбәттә. Якыннары аларның бу шөгылен яратып кабул итә. Төркемнең чыгышыннан башка биредә бер генә бәйрәм дә, фестиваль дә узмый. Бәйгеләрдә дә бик теләп катнашабыз, ди алар. Когда в Министерстве культуры начали развивать грантовые направления, мы, наверное, были одни из первых победителей. В 2011 году мы выиграли грант на проведение фестиваля «Лейси песни». Мәдәният министрлыгында грант юнәлешен үстерә башлагач, без мөгаен беренче җиңүчеләрнең берсе булдык. 2011 елда без «Лейси песни» фестивален уздыруга грант тоттык. Безгә 5 төркем килде: Зәй, Чистай, Әлмәт, Ямашы һәм әлбәттә без хуҗалар. Бик кырыс жюри булды. Без хуҗа булсак та, ул вакытта без 3нче урынны гына алдык. Шуңа күрә ярышу рухы бездә күптән бар инде. Бу алкыш «Сияние» гала концертында чыгыш ясау мөгаен иң зур казаныш булгандыр. Бу беренче ветеран оешмалары арасында үзешчән сәнгать конкурсы. Ул 2 ел элек Әлмәт шәһәрендә узган иде. Һәм безгә бик югары бәя бирделәр. Бу уңайдан ветераннар советы безгә яңа костюмнар комплекты тектерде. Без бик шат һәм рәхмәтле. Ходил в городе Альметьевске 2 года назад, и нам дали очень высокую оценку. В связи с этим Совет ветеранов нам пошил новый комплект костюмов. Мы очень рады и благодарны. 45 еллык юбилей концертын Картаймас йөрәкләр 27 майда уздырачак. Илебездә халыклар бердәмлеге ел уңаеннан алар мөселман күршеләрендә кунакка чакырып калачак. Чара Рус Акташы авылы мәдәният йортында узачак. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шелтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Һәм тагын бер мөһим мәгълүмат: хәзер сез үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннардагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Әгәр дә сезнең яңалык безнең чыгарылышларда кулланылса, сез гарантияле бүлеккә лаек булачаксыз. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.